Тапшыруның алдагы кутлау сәламен без Бахтиевка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Хисметдинова Кадрия Садык кызына юллыйбыз. Бүген 19 апрель көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Рәшидә Имадиевна, кызы Лилия, кияве Дамир, оныклары Алмаз һәм Алсу, кызы Руфия, кияве Ринат, оныклары Марат һәм Тимур котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әниебез үз тормышын үзе булдырган шәхес. Әйе, үз тырышлыгы белән ул хезмәттәшләре арасында да гомумән киң күңеллелеге, һәр чак ярдәмгә ашкынып яшәве белән авылдашлар арасында да абруй казана. Гомере буе без әниебез белән горурланып яшәдек. Ул гаиләбезнең учагын дөрестән дә җылыта алырлык хатын һәм ана вазифаларын төгәл үтәп килде. Бүгенге көндә инде улыгаеп, һәммә безнең дә үз гаиләләре булса да, без барыбер аның өчен һаман сабый сыман. Әниебезнең бер матур ягы бар. Ул гомере буе без бу тормышта бары кунак кына дип әйтеп, ахирәттә матур яшәр өчен изгелек кылырга өйрәнегез дип безне тәрбияләде. Бүген исә Раббыбызның туры юлыннан барып, кушканнарын үтәп, тыйганнардан тыелып, без балалары, оныклары һәм гомумән бар туган кардәшләре, дуслары өчен дә ул үрнәк булып яши. Раббым аңа үзе ике дөнья бәхет сәгадәтен насыйплар кылсын. Кадерле әнкәйебез, сиңа бүген аеруча олы мәдхия җырлыйсы килә. Саулыгыңны кызганмыйча, вакытың белән санашмыйча, без дип ақталып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Хәлдән килгән кадәр мәңге түләнмәс бурычыбызны синең алда үтәргә тырышырбыз. Синнән бер генә соралу, озак яшә. Синең исәнлегеңә шатланып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис иттек. Әниебезнең туган көне, ул бит безнең фәрештә. Хәер фатихасы аның юлдаш безгә һәр эштә. Аның бары карашыннан бар уйларын аңлыйбыз. Әниебездән башка әле бер минут тора алмыйбыз. Кадерледән дә кадерле, якыннан да якыны. Әни диеп дөрләп яна безнең йөрәк ялкыны. Рәхмәт сиңа булган өчен, безне үстергән өчен, балаларым дип ақталып куйдың булган бар көчен. Сиңа теләк, матур картлык, озын-озак гомерләр, балаларың сине котлап мәхәббәтен бирерләр. Әбием дип эндәшәләр сине сөеп оныклар, алар да безгә кушылып бүген һәммәсе котлар. Матур җырлар сиңа диеп сайлап куйдык бүләккә, үрдек саулык, олы шатлык, тыныч картлык теләккә. Кадерле Рәшидә Имадиевна, бала оныкларыгызның мәхәббәте аларның юллаган теләкләрендә чагыла. Тагын да бәйрәмегезне бизәп бүләккә җыр да сезгә юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Юбилейем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын
Узган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган